Хәтта өстәлләр чыгарып шунда язып куйганнар. Гиреш ясак дигән, no enter дигән. Һәм дә гарәпчә язып куйганнар. Монда бер капка, тегендә тагын бер капка. Өстендә тимер чыбыклар. Ярамый. Анда тишек. Мин аңламыйм, нигә монда керергә ярамый, ә менә булар ачык кулланышта шулай дигәндә. Коймасы булса да мондалар бер булар белешектә шикләнмәгән. Трансформаторлар бөтенләй тышта тора. Беркем сакламый. Хотя бы. Син беләсеңме, минем бүген бер генә видеомда юк синең тавышсыз, бер генә абсолютно. Бөтенесендә дә синең тавыш бар. Алар бөтенесе чипированный. Остров, значит, находится под контролем. Каждая корова, каждая кошка. Мондакы бармы менә? Кусок момента тоже. Булар бөтенесе дә Истанбул итләре санала бит инде. Алар Истанбул санала. Монда сыер да бар хәтта. Сыеры бар. Үгезе дә бар. Тегендә аты да тора. Бу китәклек ахрысы. Бу ягында китәклек термәгән, әнә тегендә берәр кеше яши торган урыны да булырга мөмкин. Ну, знаешь, это говорит о том, что не везде так шикарно и хорошо. Истанбул уртасында трущоб бар, алая китсә. Анда бөтенләй ярым ишелгән өйләрнең бер ягын дивар урынына калай белән каплыйлар да шулай яшиләр. Кыш көне ничек туңып үлмиләрдер алар анда. Ну яшәп яталар. Кара кәҗә бу. Юк сарыкныкы. Сарык бугы, монда демәк сарыклар да бар. Монда бүтән тур хайван бар монда. Истанбулда булмаган. Дознаватель какаши. Авыл баласы. Монда кәҗәләр дә булырга тиеш. Ничего не напоминает из американских фильмов? Кайтуры мафиозникка охшаган, бу трущобка охшаган. Да. Но они же тоже примерно в таких же местах располагают. Мафиозниклармы? Мафиозниклар трущобтамы? Синең мафиозникларың белән минем мафиозникларым ниндидер төрле баскычларда урнашкан ахрысы. Миңа мафиозник дигәчтән бүтән әйбер күз алдыма килә. Ну трущоб түгел. Раритетно и как музейный экспонат стоит. Нинди музейный экспонат булсын бу? Утырда кеттек иде. Тавуклар яши, но там еще... Юк, бу турист тавыклар, Мексикадан килгәннәр. Грустно стало. Было супер хорошо. Менә яп-яңа такталар, монда демәк төзелеш бара. Демәк яңа өйләр төзиләр. Бу хәерчеләр алар бөтен җирдә дә бар. Наверное. Син Истанбулда трущоб күргәнең юк. Районын эләктеме аның трущоблы? Ишелеп беткән псиләре кап-кара җин кебек. Балалары җыртык киемнән йөри. Мен дисәм монда басым бер 4-5 атмосфер. Син моны ачсаң шуп китәсең су белән бергә. Соң бездә дә мондай әйберләр бар бит инде. Юл кырыена әйбер түгел дигән. Тут и так квадратуры. Тышкан тотканмы? Кельта ела. Молодец. Ловит, а у них... Бу Сибир токымына охшаган. Крайне милый домик. И вонючие цветочки. Пора су бетте монда. Да, найдем. Сейчас как найдем. Ты сейчас золото выпил. Табам дедең бит. Ну ладно. Сиңа мотивация. Табырга. На. Молодец. Булдырасың. 5 балл. Оннан. Менә уларның коймалары биек, кара. Коймалары түгел, үйләре тоже бик. Баскыч искә менә. Барыбер инде коймалары да биек. Кеше керерлек түгел. Күпме сикерсәң дә барып җитә алмыйсың. Монда теге таяк белән сикерергә кирәк. Яки таксидагы кебек. Ошой басасың. Монда матур өйләр бик күп. Бай яшьләр күренеп тора. Берсенең монда бөтенләй каланчасы бар. Килергә куркыныч байларга. Атырлар да бетерерләр. Хилләмәсләр дә. Борылып та карамый. Менә бу кеше псиләрне сыйпарга курка. Лишайлы ди. Хармин сыйпыйм да аңа тиям. Ардыңмы? Армадың. Ник мин ардым, син армадың. Алдыйсың син. Кто-то эмоции получил, а кто-то нет. Поздравляю. У тебя дефицит эмоций. Дефицит эмоций? Шуңа күрә мин ардым. Икебезнең берсе бераз гына алдакчы. Бәлки бераз гына да түгелдер. Анда автобус килә, кара. Автобус Карданус, пожалуйста. Кыскасы син ардың. Таны. Ардың. Ну мин ардым, мен таныйм, мин яшермим.
Meni ordatdi. Bosqich ostida teraza yasab qo'yganlar. Salam sizga, salam bizga. Yartisi normal. Yaxshi holatda, ikkinchi yartisi bitgan. Nechuk shulay aytib yashab bo'laydi ular. Bu yartisi ishilib tursa, bisi qolmaydi endi. O'zi bilan istirayashak. Mavi. Avin babat o'l mavi. Oqli zangarli. Вот это контент, lekin mana buni ko'rasizmi sen? Shuna ko'ra tushir. Meni ruxsat eting. Это штука нелегальная. Да или анда? Bunda. Men bilib aytmayman, lekin shundoq. Eng muhimi ani bilgan kabi aytirga kerak. Kishi shundan so'ng ishonachaq. Ham sen ortdan boran narsani shu ayttirib. Gallarim ularga qo'ymaydi. Отчет kerak bitinaymi? Biz bunda Еда? 2 odet 2 tane balık ekmek aldık. 64 degan ikisini birga. Normalni. 32 lira. 32ni tapırlasan 4ga 120 so'm bir balık ekmek. Har razmerine qaraymiz. Men alsa normalni bo'lacak. O'shini qara ko'zlaring. Mana bu sen bilaman. Biz men bo'lacak. Vay. Все в лицо. Senga ko'proq to'g'ri keladi, shunga ko'ra hamsin al. Men bilsan olacakman. To'xta. Har men bloger hozir. Mana. O'sha balık ekmek. Necha gram ekan bu? Necha gram berasing bir? Вырезай кадр. 100. Ha? Кадр приближай. Haydi, ana fokusu. Ko'proq sol. Ondan so'ng shirayni tushiramiz. Rahim etigiz. O'zingni chiqsa ekan sen. Sen balık ekmegidan necha bal berasan? Жиди, Йора. Nega jiddiyorum? Nesasi sho'madi? Могла быть круче. Четко. Men 5 bal beram. Birinchidan qilshiqli, ikkinchidan balık bedin, ikkinchidan Слушай, это я, получается, намного больше дала, чем ты. Shuni. Bo'ldi, o'zgartira olmasam men 5 ni beram. Qora ham qilshiqli balık daqdi men. Boshында qilshig'i yo'q, ondan so'ng ozg'ina qilshiq balık ekan. Из-за того, что меня никогда не стоит. 2,5 bal qilshiq uchun. Bo'ldi, qar eng muhimi tovoqsak badraf to'g'rig'ada, qo'llarni yo'rg'ada. Hey, olg'a, tegina tova. Soat yarim qaytasan narisan. Eminuniga qatli 1 soat, anarisan uyga qatli tog'an soat yarim. Ularning iyaklari bilasingmi, mana normal kishi o'tirmagan-ku, nechikdir mana havoda osilib turgan-ku. Arbet geldiler, şu hali geldiler, alarayım aytırsana iyaklari o'rnidan chiqqan-ku ularning. O'tiralar. Biz anlamabızcha bu so'nggi kemada kishilar mo'yindan bo'lacak. Shunga ko'ra o'rin bo'lmasa, ortidan yog'ishib borasi bo'lar axirisi. Servis. Moshpi. 15 ta deyilgan, qo'shan ketsang deyri. Yo'q, bu bitan kema. Shundayroq, lekin bitan. Bizga ikkinchi kelishak.
Yok bu шул инде. Без шуның белән китәбез хәзер. Тогда садимся. Башта бер-ике кадр төшерәм дә менә мондагы гүзәллекләрне. Менә безнең там бер блогер. Миннән дә олуграк ахрысы. Төшерә инде, миңа гына күрсәтми нәрсә төшергән. Нәрсә монтажлап бетерер. Домой. Өйгә кайтудан болай шатланган кешене күргән юк әле. Монда икенче катында да утырырлык, Берәүдә күренмәй бит. Biz bunda sıyağız mı sen? Biz bunda sıyağız mı? Kara kontent bulacak, biz bunda sıymayacakız. Tüveni kırıp gidecek. Böyle sıyağın indi. Bir 70 santimetre gana kala. Biyigrek bulsa, ekikine ezgine, jingilrek bulsa, üstte ko'tarilir ya. Kabrioletda aylanir ya. Qiziq bo'lar ya. Qiziq bo'lar ya. Qiziq bo'lar ya. Gündüz qizu, terlab yurasың. İşten chiqib shivirlab. Kechga salqin. Нинди шәһәрдер бу? Бу юлы син сау булашайды. Тугутай, кой блин, нәрсә әйтергез. Живите хорошо. И сезгә дә телибез. Бу җирләрдә булып кайтырга. Видеога лайк куйыгыз да. А может и Куймаскадагы. Хамни. Чисто не советую Куймаска. Дустыңа да җибәр бу видеоны, яме. Ул да дизлайк куеп китсен әле, яме. Һәм каналга язылсын. Язылсын. Шуның белән шундый хәлләр җәмә. Слушай, это не логический завершение всего. Это явно не логически. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм Көтеп калабыз киләсе видеоларда.